Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Рөстәм Миңнеханов бүген кемнәрне кунакка җыйды? Республика лидеры хатыны белән 50 гаиләне кабул итә. Төрле районнардан 50 пар чакырылган. Алар каршында чыгыш ясап, Рөстәм Миңнеханов файдалы һәм кызыклы тәкъдим кертә. Республика башлыгы аерылышу процедурасын катлауландыру яклы. Тулырак Ләйсән Вафина. Беренче тапкыр монда очрашу узган елда оештырылган иде. Хәзер бу матур традиция. Был президент янына 50 гаилә чакырыла. Арада татарлар, руслар, керәшеннәр дә бар. Биредә төрле һөнәрияләре һәм төрле буын вәкилләре очраша. Менә алар Татарстанның данлыклы гаиләләре. Арада алтын, бриллиант туйларын уздыручылар да бар. Янәшәдә зур үрләр яулап өлгергән амбициоз яшьләр дә утыра. Менә шушындый зур матур гаиләләр арасында утырып, үзебезне чыннан да тагы да көчлерәк итеп хис итеп, инде моннан соң тагы да үрнәгрәк булып күренәсе бар бит инде, шулай бит. Без инде безне барлык безнең тамашачыларыбыз белә, шуңа күрә алар алдында без тагы да матуррак, тагы да күркәмрәк, тагы да күбрәк балалар табып. Камал театр йолдызы Рауза Харидинова ире Нуретдин Ганиев белән Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев хатыны Гөлфәния ханым янәшәсендә. Әлмәттән килгән нефтчеләр династиясе Гыймаддиновлар гаиләсе. Чүпрәлдән килгән мәдәни пар Шәрәфетдиновлар. Төрле өлкәләрдә зур казанышларга ирешкән шәхесләр биредә. Бүген алар Татарстан горурлыгы. 60-70 яшьтә дә бер-берсенә яратам дип эзләп торучылар. Рөстәм Миңнеханов исә бүген бик мөһим һәм кызыклы тәкъдим белән чыгыш ясады. Разводы и в ЗАГСе, и в судах она должна быть более сложной. Дөрес, гаилә тормышында төрлесе була. Ызгышу, сүзгә килүләр, компромисслар таба белергә кирәк. Шуңа аерылышу процедурасын күпкә катлаулырак итәргә кирәк дип саныйм. Без шундый инициатива белән ил күләмендә чыгыш ясарга ниятлибез. Безгә ныклы гаиләләр кирәк. Истәлеккә фотога төшеп, һавага йөрәк формасындагы кызыл шарлар очырттылар. Ләйсән Вафина, Андрей Картинский, Яңа гасыр каналы.